Хәерле көн. Бездә бүген кунакта Башкортстанның халык артисты Вахит Галибай улы Хызыров. Һаумыгыз. Башкортстан халык артисты Шәйхзада Бабич исемендәге яшьтәр премияһы лауреаты Вахит Хызыров Хусейн Әхмәтов исемендәге филармония артисты гына түгел, киләсәккә талантлы яшьтәрдә әзерләй, студентларга белем бирә. Сакрауыбызды кабул итеп килгәнегез өчен зур рәхмәт. Кем ул Вахит Хызыров? Мин беренчедән ябай кеше инде, но йырсы, укытучысы үзем уйлай торганым. Теге кем ул? Минем өченче бер нәем бар, мин хәзер язучы инде. Гомумән бу мин коткаручы. Мин шундай ситуациялар тормышта һәр сак кемдер кайдандыр коткарырга туры килә. Ярдәм итүсен. Ярдәм итеп коткарусыз. Коткарусыз, конкретно. Хаудан баткан кешеләр яки янган кешеләр миңа шундай килеп осрап тик тора һәр сак. Әйдәгез үзегезнең иҗадыгыз турында кыскасы һөйләгез әле. Кыскасы әйткәндә мин Әбиел районыннан, Таштимер авылыннан сәнгать училищесына укырга килдем дә. Шунда ук миңа укытучым әйтә торган, "Сиңа укытырга кирәк" дип. Теге абсолют слух һәм теге кешеләрдә тыңлай беләм мин. Шуннан институтта укыдым, аспирантурала, шуннан академия управлениела укыдым. Һәм инде филармонияларда гомер буе эшләйм. Дуслык хезегесен ниндәй мәгънәгә ия? Әйтергә тиешмен, мин дуст була беләм. Һәм мин дуслыкны нык хөрмәт итәм, яратам. Ул кеше ысынлап та дуст булырга тиеш ул. Улар күп булмай. Минем бер 2-3-4 кенә кешем бар. Нык ышанган. Дуслар күп булмай, кирәкмәй дә. Менә һез бүген безгә китаптар тотып килгәнһегез, әйдәгез әле кыскасы ошо китаптар турында һөйләп үтегез. Мин 15-нче где-то елларда яда башладым. Проза буенча. Шигырьләрдә яда торганым элек институтта укыганда күп яздым шигырьләрдә. Хәзер менә беренче китабымды сыгардым. Ул ничәнче елда булды икән шул? Менә ул авылда шулай дигән. Авылда шулай, деревня так. Был бөтәһелә безнең авыл турында тугандарыбыз, әсәем, атаем, олатайларым турында, авыл кешеләре турында язылган. Һәм бу китабым минем теге ярышка, конкурска ебәргә булдым инде. Һәм көтмәгәндә мин җиңүче булдым бу конкурста. Нинди конкурс булды? Ул Русская душа дигән конкурс. Ул Мәскәүдә халыкара конкурс. Һәм көтмәгәндә мине җиңүче дип игълан иттеләр дигәннәр. Куанып киттем дә, тагыла яза башладым. Һәм менә бу китабым минем беренче атайыма багышланды. Икенче китабым әсәемә багышланган. Менә минем әсәем. Бу конкурста минем шулай ук Мәскәүдә үтте ул халыкара конкурс, ул теге национальная премия имперская культура дигәнде мин быел барып алып кайттым инде. Котлайбыз. Җиңүләрегез менән. Беренче менә Русская душаны Мәскәүдә сыгардылар ошо китапты. Монда минем башка авторлар белән бергә минем монда 2 хикаям чыкты. Һәм бу роман газета элек булды. Һәм укый торган. Монда икенче китабым бөтәһел тулайып чыкты. Бик күп дана чыкты бар. Бик күп экземпляр. Улар где-то почти 70 миллион чыкты ул. Булар үземдекеләр күп түгел. Ни өчен дигәндә, аны бит сыгымдар кирәк. Шуңа ничек хәлемдән килгән шулай сыгарды инде. Әйтә 2-3 шулай чыкты инде. Мәскәүдә күп чыкты. Шуңа хәл өченче китапта ятам. Язып йөрим. Һез күп яклы кеше икәнһегез, коткаручы ла, язучы ла, йырчы ла шулай ук. Менә һез китапханага йөрергә яратасызмы? Китапханаларда мин
тураһын әйткәндә мин бик йөри алмайым. Нисен тигәндә минем үземнең өйдә бик зур библиотека. Да. Беренче 1000 китап. Шуңа кырык китаптарымды шунда алам, укыйм. Шул мәктәптә укыганда инде мин укый торганым тик нисек, менә укытучы һиңа өйгә эш бирә бит инде. Ул хрестоматиялар шуңа мин ул нык беләм дип әйтә алмыйм. Әмма менә хәзерге мәлдә мин теге интекләп укый башладым. Яраткан авторыгыз кем? Моны төрле жанрларда. Мәсәлән, безнең нидә теге шигъриятта, әлбәттә, ул минем элек Равил Нигматуллин булды инде башкортлар арасында. Безнең Рамил Янбәк. Шон ва прозага килгәндә яңадан яхшы интекләп укый башладым. Муса Ягайды, әлбәттә, Равил Бикбайды шигырьләрен нык яратып укыйм. Нугман Мусин минем өчен бик нискә язган кеше ул. Шуңа минем өчен нык якын. Рәшит Чакур, рус кешеләренә килгәндә инде анда минем ул профессиям буенча рус теге шигъриятында Скворцов, Константин Скворцов. Миңа охшай шигъриятта Некрасовтың әсәрләре. Ул Пушкин, әлбәттә, уларны укыйбыз инде, ул миңа кирәк. Теге Ярлыгас ул миңа нык кирәк. Шулай. Укучыларга ниндәй китаптар тәкъдим итер инегез? Ул кем нимәне ярата инде ул? Мәсәлән, миңа ул укучылар табигать турында укырга була, мөмкин. Әлбәттә, ул әсәрләр килә вакыты белән. Бүген миңа ул охшай, мәсәлән, миңа бүген охшай, мәсәлән, был автор иртәгә икенче охшай. Шуңа аны тик менә ошны гына укый дип әйтергә кәңәш булмый инде. Ярай, һезнең ихлас җавапларыгыз өчен зур рәхмәт. Һезгә иҗади уңышлар теләйбез. Киләсе очрашканнарга тиклем. Рәхмәт, күрешәйек.